сыймый башладым. Шуңа инде менә без таралыштык. Алина, мен син шулай дип әйтәсең, түгә иркен, рәхәт, миңа дип талашып китмәгәнсездер, барсы әйбәттер бит. Әйбәт, барсы да әйбәт. Аларның инде үз юлы. Төркем эшендә иҗат иткәндә инде ул барыбер менә син җырлаган җырлар, синең иҗатың барыбер ул менә төркем кысаларында гына калачак. Һәм инде Алина Давыдова дигән исем ул төшеп кала. Барыбер менә аны ничек кенә менә кайсы яктан да карасаң, кызганычка каршы, белмим. Менә җырды сайлаганда да, менә син менә җырлыйсың килә, формат түгел мәсәлән. Минус яклары бар инде. Плюслары да бардыр инде. Плюслары әлбәттә бар. Без инде нинди генә чараларда чыгышлар ясамадык. Кызлар ничек кабул итте буны? Җирләрдә чыгышлар ясадык. Әлбәттә инде бу стресс булды ике яктан да, ике якка да. Ләкин менә инде төркемдә иҗат итмәү ничек әйтим, бергә бер дулкында булмау, менә шул әйбер безнең башланды. Кемдер алар үз ягына тарта башлады, мин үз ягыма тарта башладым. Шуңа күрә менә шундый бәхәсләр дә килеп чыкты инде безнең әлбәттә. Әйт әле дөресен, елаштыгызмы? Елашулар булды. Булды, җыладык та, көлдек тә, бер-беребезгә уңышлар теләп без инде таралыштык. Матур гына йомгаклап куйдыгыз инде. Менә хәзер канатларны киң итеп җәеп эшәр мөмкинлек бар. Хәзер син үзең нинди адымнардан башладың шушы яңадан сольный тормышна? Менә ялгыш шу җырыннан башладым мин. Үз җырымны, үз юлымны. Бу инде Салават Закиевичның репертуарыннан алынган җыр, Фирзар Муртазин иҗат иткән. Рөхсәт алып, барбер бит инде мен ничектер халыкка минемчә инде бу ниндидер белгән җыр белән Башлап җибәрә кирәк. Кинәт кенә менә яңадан мин Алина Давыдова дигән исем белән башларга кирәкдер дип уйладым да. Ничек әле ул ялгышу искә төшерә алмыйм? Шымырт чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, йөрәгемнән урын алдың да. Яраны тагын җырларбыз әле. Аңлашылды. Рәхмәт, искә төште. Кинәт сорау булды. Һәм шул җырдан башлап, һәм инде шушы җырны мин ротациягә да бирдем бит инде, халыкка да чыгардым, социаль челтәрләрдә дә. Ничек кабул иттеләр? Бик җылы итеп кабул иттеләр, ләкин хейтерлар да булды. Алар бар. Әйбәт бит инде. Әйбәт. Мин аларга инде теге Бәхет телим. Рәхмәтлек. Димәк, нәрсәдер битараф калдырмаган. Әйе.